исламның Габдуллах ибн Мөбәрәк исемле атаклы имамның Сахил ибн Габдуллах исемле укучысы булган. Көннәрдән бер көнне Сахил ибн Габдуллах укытучысына янына килә дә булай ди. Мин моннан соң синең дәресләреңә йөрмәячәкмен. Чөнки бүген мин сиңа дәрес алырга дип килгәндә, синең кызларың йорт түбәсенә менеп, Сахил минеке, Сахил минеке дип кычкырырга тотындылар. Син аларны бөтенләй тәрбияләмисеңме әллә? Төнлә Габдуллах ибн Мөбәрәк үзенең барлык укучыларын җыйган. Һәм аларга әйдәгез. Сахилгә җеназа намазы укырга барыйк дигән. Сахилне чынлап та үле килеш тапкач, укучылар бик каты аптыраган. Алар Габдуллах ибн Мөбәрәктән Сахилнең үлеме турында каян белүен сорагач, Ибн Мөбәрәк укучыларга булай дип җавап биргән. Һәм мин кәнизәк кызлар тотмыйм. Көндез түбәдә ул җәннәттәге хур кызларын күргән. Алар Сахилне үзләренә чакырганнар. Көнне Гымәр Аллаһыннан разы булсын. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләм янына килгән. Пәйгамбәрнең йөзендә шыпта эзләре калганып күреп, Гымәр Аллаһыннан разы булсын. Йылап җибәргән. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләм аннан ни өчен йылаганын сорагач, Гымәр Аллаһыннан разы булсын. Булай дип җавап биргән. Хей Аллаһның илчесе, ничек йыламыйм ди инде мин? Аллахның дошманнары булган Форсы һәм Византия хакимнәре бийек һәм йомшак урыннарда йоклый. Ә синең йөзеңдә каты шыпта эзләре калган. Сиңа йомшаграк урын җәйеп булмыймы? Әй Гымәр, Аллаһыннан разый булсын. Дигән Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Җирдәге рәхәтлекләрдән артыграк күргән кавым. Ә без җирдәге рәхәтлекләргә кызыкмыйча, киләсе тормышта булачак рәхәтлекләр өчен тырышучы кәвем. Әй Гымәр, шыпшык тәпиен диңгезгә тыгып алганда, шул тәпидә нихәтле су кала, бу дөньяның да кыйммәте шуның хәтлегенә. Ул су нинди генә булмас, эссе көндә бик тиз юкка чыгачак. Андый рәхәтлекләргә кызыккан кешеләр бик бәхетсез. Әй Гымәр, Аллаһыннан разы булсын. Дөньядагы гомерен җирдә рәхәт яшәү өчен тоткан кеше, теге дөньяда яшәр өчен үзендә берни дә саклап кала алмый. Ә бу тормышта кыйнлыклар кичергән кешегә ул рәхәтлекләр киләсе тормышта биреләчәк. Мөслим Тирмизи. Икенче бер хадисендә Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләм булай ди. Мин ерак юлда агач күләгәсендә ял итергә утырган юлчы кебек. Җирдәге рәхәтлекләр белән бәйләнешем шуңа охшаган.